Allah subhanahu wa ta'ala şu cuma günleri bizne mübarek kılsın muhterem kardeşler. Şu Muharrem aylarını Allah Teala mübarek kılıp kılgan ibadetleri bizden kabul kılsın. Ve bilmey kılgan günahları bizden Allah Teala gafu eylesin. Indi Cenab-ı Salih denimizde bulganda Allah subhanahu wa ta'ala'ga hamd seneler aytip, anı zorlap anga itaat kılıp işerge nasip etsin. Hamda yine Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge irek bizden çıkan salavat şerifelerimiz dağalarımız irişe kursun. Muhterem kardeşler, indi bugün сөйләшеп китә сүзебез булыр шәригатьнең нинди кешеләргә карата рәхмәтле булуын, мехрибанлы булуын. Ни өчен дигәндә, без аңламыйбыз гына, шулай бит кадерен белмибез генә үзебезнең шәригатебезне. Мәсәлән, шундый бер сүз бар. Уголовный кодекста шулай бит. Незнание законов не освобождает от ответственности диләр, шулай бит инде. Шуңа күрә кеше әгәр дә белмәсә, нәрсә эшләгәнен, яки ялгыш эшләсә дә, яки хаталанса да, барбер аңа җәза булачак. Инде Аллаһ Тәгалә шәригатьне икенче төрле әйткән. Менә без шуның турында бүген иншаллаһ карап китәрбез. Иң беренче чиратта Коръәни Кәримдә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, шулай бит инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Раббана ла ту'ахидна ин насина ва ахтана. Раббана ва ла тахмил алейна исран кама хамалтаху ала аллазина мин qablina. Раббана ва ла тухаммилна ма ла тaqата лана бих. Ягъни Коръәни Кәримдә әйтелә, Раббана и Раббыбыз, әгәр дә онытсак һәм хаталансак, безне җәзалама диелә. Безгә моның өчен җәза бирмә. Аллаһ Тәгалә шушы дуганы кабул итеп, әгәр дә кеше ислам динендә хаталанса яки онытса, аңа җәза булмый. Мәсәлән, онытып ашады ди ураза аенда. Уразасы бозыламы? Юк, шулай бит. Бозылмый. Яки әгәр дә кеше, мәсәлән, хаталанып ашады ди. Уразасы бозыламы? Бозыла, ләкин гынахы булмый. Ләкин гынахы булмый. Әйтик, кеше онытып намазын укымады ди. Гынахы буламы? Юк, ләкин каза кылырга кирәк. Әгәр дә кеше хаталанып эчеп ала икән хәмер, гынахы буламы? Юк. Гынах та юк, бер нәрсә булмый. Әгәр дә мәсәлән стәл өстендә тора вино, ул аны сок дип уйлый да, килә дә эчә. Бу вакытта аңа гынах юк. Чөнки ул хаталанды. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шәригать шундый. Һәм күп әйберләрдә, алга таба карарбыз, шулай бит, күп әйберләрдә менә шәригать безгә шулай. Хатаны һәм онытылып эшләүне Аллаһ Тәгалә безне кичерә, гафу итә. Менә шуңа күрә онытмаска кирәк, мөхтәрәм кардәшләр, шәригатебезнең нинди мехрибанлы икәнен кешеләргә карата. Бу башка бер җирдә юк. Башка бер җирдә син моны күрә алмассың. Шулай ук инде дәвам итеп әйтелә, Раббана ва ла тахмил алейна исран кама хамалтаху ала аллазина мин qablina. Башка кавемнәргә йөкләгән авырлыкны безгә йөкләмә дип әйтелә, шулай бит. Безгә кадәр булган кавемнәрнең шәригате авыррак һәм кырысрак. Безгә кадәр булган шәригать ул яһүдләр шәригате. Муса алейһиссаламның шәригате. Ул шәригать белән яши. Яһүдләр дә ул шәригать белән яши, христианнар да. Ул безгә кадәр булган шәригать. Аңа кадәр булган шәригатьне без инде белмибез. Алар инде онытылган ул кануннар. Әмма шушы кануннар бүгенге көндә шулай бит бар исән. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, яһүдләрдә хасидлар дигән аларның төркемнәре бар, шулай бит. Анда хатын-кызлар, күп хатын-кызлар чәчләрен пиләшкә алдыралар. Нәрсәгә? Чөнки әйтелгән, шулай бит китапларында, хатын-кызның чәчен чит ят кеше күрергә тиеш түгел. Иреннән кала. Алар нишлиләр? Бу бик авырды. Бу кагыйдәне үтәргә, чөнки ялгыш кына күренергә мөмкин. Шуңа күрә күбесе парик кияләр. Чәчләрен каплар өчен. Ягъни синең чәчен күрмиләр, парикны күрәләр, шулай бит. Ләкин булай да чәч күренергә мөмкин, һәм шуңа күрә дә алар чәчләрен пиләшкә алдыралар. Чәч күренмәсен дип. Әле аның астында яулык бәйләп йөриләр. Яулык бар, ансы мәҗбүри яулык бәйләү. Яулык та бар. Ләкин аның астында чәчне пиләшкә алдырылган, шушы чәчне башка җирдә күрмәсеннәр. Бездә бармы бу шәригатьтә, безнең ислам динен? Бездә юк шулай.
Безнең бер генә җирдә дә, сөннәттә, сахабаларда бер җирдә дә юк. Хатын кыз шулай бит чәчен плешкә алдыру. Күрмәсеннәр дип аның чәчен. Яулык бәйләп йөрергә тиеш. Әйе. Әмма мондый кырыслык, шулай бит хатылык юк. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, моның кебек кырыс законнар безгә кадәр булган. Шулай бит инде. Мәсәлән, шулай ук яһүдләрдә, әгәр дә син хәрәмгә карасаң, күзеңне чыгып чыгар. Шулай диелә. Ягъни, әгәр дә син хәрәмгә карасаң, күзеңне кадап чыгар. Сукрайт күзеңне. Шулай диелә, шулай Библиядә. Ә бездә нәрсә диелә? Коръәни Кәримдә. Гаддул басар. Күзеңне аска төшер диелә. Күзеңне чыгып чыгар димимләр, шулай бит инде. Күзеңне аска төшер диеләр. Күрдең икән? Бер матур кызны шулай бит. Истагфирулла, истагфирулла дисең дә, башыңны ясың шулай бит инде. Бер күзеңне ясың, бер күзеңне карап торасың инде шулай. Аннан соң тәүбә итәсең инде кайтып җылы-җылы. Эй Алла, истагфирулла, гафу ит инде мине. Аннан тагын карыйсың икенче көнне. Менә мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә ул законнар кырыс. Шулай бит башка. Аны белмиләр. Әйтәләр шаригать кырыс дип. Юк. Шуңа күрә бездә шулай бит башка кавемнәргә йөкләнгән авырлыкны йөкләмә диелә. Әйе, бездә андый авыр кырыс законнар юк, шулай мөхтәрәм кардәшләр. Раббана ва ла тухаммилна ма ла тaqata лана бих. Без күтәрә алмаган әйберне йөкләмә диелә шулай ук Коръәни Кәримдә. Һәм Аллаһ Тәгалә без күтәрә алмаган әйберне безгә йөкләмәде. Мәсәлән, сез беләсез, намаз шулай бит 50 вакыт намаз булырга тиеш иде. Көненә кеше 50 тапкыр намаз укырга тиеш иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям Аллаһ Тәгаләдән сорап, аны 5 вакытка калдырды. Әле аннан соң да киметергә инде уялдым ди. Чөнки без беләбез, бүгенге көндә күп кенә кешегә 5 вакыт намаз укуда авыр. Тырышалар мөселманнар, шулай бит, ләкин күп кешегә ул 5 вакытта авыр. Хәтта бар яулык кигән диндәге мөселман кешеләр дә җыеп укыйбыз диләр. Шулай бит, көне буе эштә, кайткач җыеп укыйбыз диләр. Андый кешеләр хайран. Иртәнге намазга тора алмыйча торгач укучылар бик күп, шулай бит. Намазларын. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә ул намаз тагын күбрәк булса, әлбәттә без аны инде үти алмас идек. Әгәр ул намазлар озын булса, без аны үти алмас идек. Аллаһ Тәгалә безгә йөкләгән әйбер, ул инде иң җиңел, иң кыска вариант. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә шулай аны йөкләде дә. Пәйгамбәрбез Аллаһ Тәгалә әйтә шулай ук Коръәни Кәримдә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва лайса алейкум җунахун фима ахтатум бихи, валакин ма тааммадат кулубукум. Әгәр дә хаталансагыз, сезгә гынах юк ди, әмма ният булса гына ди. Мәсәлән, охотада, ауда. Син бер хайванга атам дип кешене атып үтерәсең. Гынах буламы сиңа? Әгәр дә ялгыш эшләсәң, гынах булмый. Ялгыш икән, гынах юк, син хайванга тизәдең. Син бит инде гаепле түгел, синең достың хайванга ашаганга, шулай бит. Ну, ләкте, шулай бит инде. Шуның белән китеп бара. Әгәр дә бу хаталы икән, шулай бит хата рәвешендә эшләнгән икән, димәк, гынах булмый. Әгәр дә инде син махсус моны эшләдең икән, аннан соң алдалыйсың. Мин анда аюга тезгән идем, анда балынга, пшыйга, тегеләй булай дип, шулай бит. Бу вакытта инде син кеше сиңа ашанса да, сиңа гынах булачак. Шуңа күрә дә гынах шулай бит инде ул нияттән тора. Кай вакытта гынах хаталанып эшләнә, белмичә эшләнә. Әлеге дә баягы нәрсәдер эшләп куясың, сатасың, аласың, я булмаса анда әйтәсең, гынах икәнен белмичә, хаталанып. Бу очракта Аллаһ та гынах язмый. Ләкин әгәр дә син бу эшең белән кешегә зыян китерсәң, аны түләргә кирәк. Мәсәлән, син ауда атып үтерәсең икән кешене, син түләргә тиеш аның штрафын. Ездия түләргә кирәк шушы кешенең туганнарына. Аннан соң бер кыл азат итәргә кирәк. Ул кыл юк икән, 2 ай буе ураза тотарга кирәк. Шулай ук, мәсәлән, юлда кешене бәреп киттең, машина белән бәреп үтердең. Менә бездә уйламыйлар да, машина белән мәсәлән бәреп китәсең икән кешене, син ялгыш бәрдең, аны махсус эшләмисең бит инде, шулай ялгыш эшләнгән ул. Әмма теге кешенең гаиләсенә син түләргә тиеш штраф. Бездә бит инде анда җәза юк. Шулай бит, әгәр дә теге,
праваңны алырга мөмкиннәр инде анда. Ләкин зур штраф түләргә тиеш син теге кешенең гаиләсенә, син ялгыш эшләдең син аны, әмма син кешенең гомерен алдың. Һәм 2 ай ураза тотарга тиеш. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә инде гынах язмый. Кыямәт көнендә моның өчен җавап бирмисең, әмма бу дөньяда аны штрафын барыбер түләргә туры килә. Әгәр дә кешегә зыян китерми торган хата эшләсәң, әлеге дә баягы мәсәлән, син анда ит ашадың ди, харам итне. Сен харам икәнен белмәдең, аны сиңа әйттеләр, ул харам ди. Монда бер нәрсә эшләп булмый. Монда кешегә зыян килмәде. Монда синең инде гынахта булмый. Аллаһ Тәгаләдән шулай бит инде гафу сорыйсың да. Аның гынахы булай да юк, ләкин гафу сорыйсың шундый хәлгә килеп ләккән өчен генә. Күңелеңне тынычландырыр өчен. Әмма гынахысы юк. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, ислам дине безгә җиңеллекләрне шулай итеп бирә. Инде мөхтәрәм кардәшләр, бу Бакара сүрәсенең соңгы аятлары ингән вакытта Аллаһ Тәгалә баштагы аятларны индерә һәм әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Лиллаһи ма фис-самавати ва ма фил-ард ва ин тубду ма фи анфусикум ва тухфуһу юхасибукум бихиллаһ. Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә хуҗа күктә һәм җирдәге бөтен әйбергә, күңелегездәге әйберегезне эчтә тотсагыз да, тышка чыгарсагыз да, Аллаһ Тәгалә аңа хисап бирәчәк ди, ягъни уйлар өчен. Уйлар һәм ниятләр өчен Аллаһ Тәгалә сезгә җәза бирәчәк ди. Кешенең бит уйлары пычрак. Пәйгамбәрбез янына сахабалар килеп әйтәләр: "И Расулаллаһ, без ичебездәгене тышка әйтергә ялабыз" диләр. Шундый начар уйлар килә безгә диләр. Бу безгә дә килә шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Бу иманның билгесе ди, әгәр шундый уйлар килсә ди." Иман билгесе ни өчен? Шайтан кыдырта. Бар вәсвәсә, бар ният, алар икесе ике бер. Кай вакытта начар уй килә, син сизеп торасың, бу уй синең ниятең түгел, синең уйлар түгел бу. Бу вәсвәсә. Монда аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим дәргә кирәк. Шуңа күрә шундый уйлар эчендә Аллаһ Тәгалә җәзалый диелә бу аятта. Һәм шушы аятны ишеткәчтен сахабалар килеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям янына тезләнәләр дә әйтәләр: "И Расулаллаһ, без ураза тотабыз, намазлар укыйбыз, садакалар бирәбез, ләкин моны эшли алмыйбыз" диләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Атуридуна ан тaqulu лама qala аһлул китабайн мин qablikum?" Ягъни сез үзегезгә кадәр булган халыклар кебек эшлисезме ди. Ягъни алар да шулай әйттеләр. Аллаһ Тәгалә аларга берәр әйберне йөкләгәчтен, алар да әйттеләр: "Без моны үти алмыйбыз" дип әйттеләр. Һәм нәрсә диләр? "Сами'на ва асайна", ишеттек, ләкин буйсынмыйбыз. Мәсәлән, Муса алейһиссәлам шулай бит сыер суырга куша. Моны ишеткәчтен яһудлар нәрсә ди? Нинди сыер диләр шулай. Сорау бирәләр. Алар ишеттеләр, ләкин үтиселәре килми. Башка тора башлыйлар. Ахыр чиктә бу сыерны шундый сыер килеп чыга. Ул бик андый сыер сирәк була торган. Җавап бирә шулай бит. Ахыр чиктә мондый сыерны бик зур бәягә сатып алалар. Суыр өчен инде. Ләкин башта ук сорау бирмичә, "Сами'на ва атa'на" дисәләр, ишеттек һәм буйсындык дисәләр, всё, барды, сайт алдылар, чалдылар бер сыерны. Шуның белән исләреннән төшәр иде. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Аллаһ Тәгалә сезгә берәр канун бирсә ди, Сами'на ва атa'на ишеттек һәм буйсындык дип әйтегез ди." Һәм инде сахабалар әйтәләр: "Сами'на ва атa'на гуфранака раббана ва иләйкәл масир." Ишеттек һәм буйсындык, Аллаһ Тәгалә безне кичерсен, аңа кайтабыз ди. Шуннан соң аят килә. Шушы беренче аятлардан соң, шушы сахабаларның хәленнән соң Аллаһ Тәгалә тагын аят индерә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Амана ар-расулу бима унзила илейхи мин раббихи вал муъминун. Аның Аллаһның илчесе иман китерде. Аңа ирешкән әйбергә һәм мөэминнәр иман, шулай ук иман китерделәр. Шулай ук ягъни сахабалар иман китерделәр ди. Менә хәзер алар өчен мөэминнәр ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтсә, шуны эшләргә әзерләр ди. Куллун амана биллаһи ва малаикати ва кутубихи ва русулихи ва аятны беләсез шулай бит. Һәрберсе Аллаһка ышандылар, аның фәрештәләренә, китапларына, пәйгамбәрләренә, алар арасында аермыйлар ди. Һәм алар әйттеләр: "Сами'на ва атa'на" диделәр ди. Шушы аяттан соң Аллаһ Тәгалә дәвам итеп аят индерә: "Ла юкаллифуллаһу нафсан илля
Беренче аятта килгән уйларыгыз өчен җәза бирәм дигән әйберне Аллаһ Тәгалә ала кире. Уйлар өчен Аллаһ Тәгалә безне җәзаламый башлый. Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә шәригатьне. Нәрсә өчен? Артык күп сорау бирмичә буйсынган өчен. Менә бүгенге көндә, мөхтәрәм кардәшләр, шәригать турында бик күп сорау бирүче кешеләр бар. Нишләп бу ярый, нишләп бу ярамый, нишләп фәлән, нишләп фәсмәтән. Һаман шул дуңгыз мәсьәләсендә шулай бит сүз куерталар. Менә анда иссе булган, дуңгыз шуңа күрә тыелган, тегеләй булай. Без андый мәсьәләләр турында уйламыйбыз да. Без нәрсә дибез? Сәмигъна ва атагъна. Аллаһ Тәгалә кушкан, biz үтибез. 5 вакыт намаз, 5 вакыт намаз. Bir ай ураза икән, 1 ай ураза. Ичкән башында, ичкән уртасында, ичкән ахырында Аллаһ Тәгалә алай кушмаган. Аллаһ Тәгалә ничек кушса, без шулай үтибез аны. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә шәригатьне авырайтмады, җиңеләйтте. Әгәр дә син килгән әйберне авыр дип башта ук Аллаһ Тәгаләдән кабул итмәсәң, Аллаһ Тәгалә тагын да авырайта. Шуңа күрә дә менә шул ук яһүдләрдә, христианнарда бик күп әйберләрне ашарга ярамый. Безгә яраган әйберләрне. Мәсәлән, дия ярамый аларда, ат ярамый, куян ярамый. Бездә ярый бу әйберләр бөтенесе дә. Дуңгыз ярамый аларда да, бездә дә дуңгыз ярамый. Кемдер уйлый, аларга ярый дип. Юк, аларга да ярамый. Әле аның өстенә безгә яраган әйберләр ярамый тагын. Хәрам ул аларга. Аларга ул хәрам булып санала диннәре буенча. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә ислам динен, шәригатен киңиткән. Күп әйберне рөхсәт иткән. Нәрсә өчен? Без артык сорау бирмичә, сәмигъна ва атагъна буйсынган өчен. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә гафу итә онытканыбызны, хаталанганыбызны, безне берәр нәрсәгә мәҗбүр итсәләр шулай бит. Аллаһ Тәгалә кичерә бу әйберләрне. Менә шуңа күрә шушы шәригатебезнең җиңеллекләрен кулланып яшәргә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен иншаллаһ. Рус телендә сөйләп китербез. Аъуду биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о послаблении шариата. Послабление в 3 вещах. Если человек что-то забыл, или сделал по ошибке, или же был принужден к чему-либо. То есть его принудили, например, совершить грех. Есть между масхабами разногласия в некоторых вопросах, но тем не менее сейчас вот мы посмотрим. Некоторые люди представляют себе религию очень сложной и очень жесткой и жестокой. Поэтому они не хотят соблюдать религию. Они не хотят загонять себя в рамки шариата. То есть, когда людям говоришь шариат, сразу перед ними это темнота. Убийство, побивание камнями, женщины в чадре, в никабе и так далее. То есть, все это не то, что средневековье, это пещерный период, так скажем, да? Когда говорят, что вот шариат такой. Они на самом деле шариат не знают. Современные законы, они намного более жестче и, так скажем, зажимают человека в рамках, чем шариат. Современному человеку гораздо большее запретно, чем человеку религиозному в шариате, например. Это действительно, то есть мы как бы видим такие вещи. Сейчас вы поймете, о чем я говорю, например, да? Например, убийство. Если, например, человек убил по ошибке, по шариату ему нет никакого наказания. То есть его не посадят в тюрьму, его за это не убьют, его за это даже палками не побьют. Он за это должен будет выплатить штраф семье убитого и продержать 2 месяца в разу за то, что он непреднамеренно лишил жизни человека. Но перед Аллахом и перед законом, то есть у него нет греха и ответственности. В современном мире так не бывает. То есть, когда, например, ты по ошибке кого-то сбил или на охоте убил и так далее, все равно есть ответственность. Есть непредумышленное убийство, то есть есть ответственность. Как минимум, если ты кого-то сбил, то есть лишают прав и так далее и тому подобное. Даже в случае вот с этим актером, как его, Ефремов, да. То есть, да, он попал в аварию, выехал на встречку, но он был пьяный. Пьяное состояние, оно отягчает преступление, так скажем, да, по закону нашему. По шариату нет.
То есть, если ты в пьяном виде подписал какой-то договор, там что-то сделал, наоборот, аннулируется этот договор. Потому что ты был невменяем. Тебя наказывают за пьянство. Пьянство – это само преступление уже. Это уже уголовно наказуемая вещь. Но что случилось в результате пьянства? Там есть послабление. А по закону уголовному, то есть наоборот, пьяного человека – это отягчающее обстоятельство. Если бы он трезвый это сделал, то, возможно, вообще мог бы избежать тюремного заключения. Очень много таких моментов, дорогие друзья. В шариате есть послабление по этому поводу. Но если ты убил человека преднамеренно, здесь смертная казнь такому человеку. Но вы скажете, ага, тогда же можно просто соврать и сказать, я случайно там застрелил, я случайно ножом пырнул 5 раз, да, потом сзади 5 раз, потом, когда упал, лопатой еще 5 раз. Это все случайно было. Здесь уже, дорогие друзья, естественно, действует метод там следователей и так далее по шариату тоже смотрят на орудие убийства, на обстоятельства и так далее. Это все смотрится. Поэтому, если выясняется, что ты преднамеренно это сделал по каким-то вещам, да, то есть вот, например, несколько раз ты ножом ударил, это уже не случайно. Тогда уже да, тогда уже действительно преднамеренно получится. Но перед Аллахом, если это было непредумышленно, греха не будет. Но будет штраф. Есть, например, вещи, когда ты по ошибке или по забывчивости, например, пропустил намаз. Здесь искупления нет. Здесь нет никакого штрафа, потому что ты никому не навредил. И здесь греха нет. Но надо каза сделать. То есть надо этот намаз перечитать. Все, ты его читаешь заново. То есть то, что ты пропустил, читаешь. Например, ты на урок опоздал, да? Такой-то предмет пропустил, на одном уроке не был. Ну, тебе за это не будет по шариату ничего. Просто тебе скажут, да, восполни материал, перепиши, там, да, и так далее, все. Все это ничего не будет тебе. Здесь как бы то же самое. Ты пропустил намаз, значит, просто восполняешь его, и за это наказания не будет. Пророк ﷺ сказал, «Ман насия салятан фаюсаллиха, идha закараха, ля кафарата ляха илля залик». Если, говорит, кто-то пропустил намаз, пусть прочитает его, когда вспомнит, и нет больше наказания ему, этому человеку за это. Мы так и делаем, когда пропускаем намаз, но когда мы пропускаем намаз, все равно здесь у нас тяжело в сердце. Хотя мы понимаем, что порой мы не виноваты и так далее, да? Но бывают моменты, когда ты виноват в забывчивости. Вот в этом случае грех уже будет. Ты должен восполнить намаз, но и грех будет. Например, ты ложишься спать, будильник не ставишь, никому не говоришь, чтобы тебя разбудили на утренний намаз, ты говоришь, ангелы разбудят меня. Да? Лег, проснулся в 10 часов. Да? Все нормально. Ангелы тебя не разбудили. Ты говоришь, на мне греха нету, это вот ангелы виноваты. Что будет? Конечно, грех будет в этом случае. Ты не предпринял никаких шагов. Иногда бывает как? Вот, например, будильник вообще не помнишь, как ты его выключил. Греха не будет, ты очень устал. Но бывает, что ты помнишь, как выключил будильник. Но ты его не выключал. Или наоборот, передвинул там на 5-10 минут там и так далее, да? Тогда будет грех, потому что ты здесь сразу встал, опрометчиво поступил. Здесь уже от намерения вот эти вещи зависят. Но если ты просто, предприняв шаги, забыл, или предприняв шаги, проспал, или ошибся, предприняв все шаги, например, шторы были задвинуты, а ты утром встал, тахарат взял, намаз прочитал, а солнце, оказывается, уже встало. Тебе греха не будет, потому что ты ошибся. Ты подумал, что солнце еще не встало, но ты ошибся. Шторы были задвинуты, например, да, и так далее. Вот поэтому в этом случае греха не будет. Также греха не будет, если человек заявляет о своем неверии, будучи верующим, под принуждением. Например, когда мусульмане были в Мекке, ловили слабых мусульман, или рабов там и так далее, или высших рабов, или бедных людей, и заставляли их отречься от ислама, от пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи. Несколько человек так сделали. И у них в сердце была тяжесть, они переживали за это. Потом Аллах Тааля
дал аят, где сказал, бисмилляхи рахмани рахим, «Ман кафара биллахи мин ба'ди иманихи илля ман укриха ва кальбуху мутмаинн бил иман, валякин ман шараха бил куфри садран фa'алейхим гадабун мин Аллахи ва лахум азабун азим». Если, говорит, человек отказался от веры после того, как уверовал под принуждением, и сердце его спокойно, то есть греха ему за это не будет. Но тот, кто сделал это осознанно, ему будет грех. Вот, например, слово «ман укриха» это слово у татар было. Когда крестили насильно, татарский народ насильно крестили в свое время, и появилось сословие татар, которых называли как? Мукрах. Нет, совершенно другое, добровольно крестились. А это мукрах. То есть целые деревни в надписях, книгах этих государственных были написаны, что они приняли христианство, что они стали христианами. Вот событие, спектакль Зулейха, например, вы смотрели, Гаяс Хакы, вот такое было. То есть они на самом деле христианство не принимали, но их записали христианами, но в XIX веке, когда уже более или менее там свобода религии начала приходить, они все обратно вернулись в ислам. То есть они написали прошение на имя там губернатора, не знаю, императора, чтобы их вывели из этих книг как христиан и обратно записали мусульман. И их обратно записывали. Некоторые свои дома, вот в Мензелинском районе были случаи, когда свои дома, их переселяли поближе к христианам, свои дома они разбирали и переносили обратно к мусульманам. Были такие. В Варском районе вот есть такая деревня. Они были записаны как христиане. Потом все, они обратно в ислам вернулись. Вот эти люди, они мукрах называются, то есть вынуждены были. Их запугали. И они обратно вернулись. Но были те, которые добровольно перешли. Это называется крещен татарлары, крещенные татары. Вот про них как раз дальше идет, да? Там сказано, «Фa'алейхим гадабун мин Аллах». То Аллах рассердился на них, «Валяхум азабун азим», и им будет большое сильное наказание. Но это будет первому поколению, которое первые они сделали. Добровольно, то есть перешли. Поэтому вот этот аят, он у нас был, то есть в нашем народе, то есть это был вот такой момент. Если человека заставляют, и он вынужден под страхом смерти, то может отказаться. Потом обратно, то есть когда безопасное время будет, обратно объявляет о своем исламе. Но есть, пророк саллаллаху алейхи ва саллям еще сказал, но если кто-то хочет не отказываться от ислама, пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, «Ля тушрик билляхи шай'ан ва ин кутти'та ау харрихта». Но никогда не предавайте Аллаху сотоварищей, даже если будут вас разрубать или сжигать. А были такие случаи. Тоже в Российской империи, если человек принял христианство, потом выходил из христианства, его сжигали. Есть такое наказание было в Российской империи. Это, не последние годы, естественно, там, да, вот, после Ивана Грозного. И сожгли, вот один пример мне запомнился из истории, одну женщину сожгли. Она приняла христианство, видимо, была мукрах, то есть под принуждением. Потом она никогда не соблюдала, жила мусульманкой и так далее. На нее написали донос, что она вышла из христианства. Ее взяли и сожгли. То есть она уже не отказывалась. Она уже говорила, все, я мусульманка и так далее. То есть ее сожгли. То есть и как раз вот этот хадис, он тоже случился в нашей местности. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, если вы не хотите отказываться от ислама под принуждением, можете не отказываться. Но если откажетесь, тоже будете правы. Потому что оба выхода есть, сами смотрите. Те, которые под принуждением в свое время приняли христианство, потом отказались, они остались живы, у них есть потомство. Благодаря таким людям и тем людям, которых не принуждали там или успели выехать куда-то, в России сохранился ислам. Благодаря таким людям. А те, которые не отказывались от ислама и были подвержены казни или убийству или так далее, да, они умерли, у них нет потомства, мы даже о многих даже не знаем, но они в раю. То есть вот, пожалуйста, два выхода из ситуации. Это все послабление, это все Аллах Тааля дает нам
легкости. Были случаи, когда христиан сжигали. Практически вот по Библии все апостолы практически были убиты. По Библии. Их тоже убивали. Потому что преследовали, то есть по вере, так скажем, да. Также евреев за свои убеждения, их откуда только не гнали, так скажем, да, не убивали и тому подобные вещи. Это есть в каждой религии, вот эти вещи. И этих людей называют мучениками, у нас их называют шахидами, то есть у них вот такие названия. Это все шариат. Также, дорогие друзья, есть такие моменты, например, если ты выехал в путешествие, взял с собой воду, но забыл, что у тебя есть вода, и в путешествии ты взял таяммум, прочитал намаз, потом вспомнил, что у тебя есть вода, что надо делать? Снова взять тахарят с водой и заново перечитать намаз. За то, что ты вот забыл о воде и прочитал намаз без тахарята, греха не будет уже. Но как только ты вспомнил, ты должен это перечитать. То же самое, например, наджис у тебя был на одежде, и ты забыл о нем. Помыть, постирать возможности не было. Быстренько пришел в мечеть, намаз почитал, а потом вспомнил, что у тебя там наджис же был. Вот собака там тебя лизнула, когда там, да, стоял там на улице с блондинкой, с девушкой, да, собачка на руках ты, и раз собачка тебя лизнула. Может, блондинка лизнула, валлаху алям. И все, там уже не поймешь. И поэтому ты пришел в мечеть, быстро намаз прочитал и вспомнил, что и перечитать надо будет намаз. Намаз надо будет перечитать, потому что там был наджис. Но за то, что ты с наджисом читал, по забывчивости греха не будет. Но ты специально, если это сделал, то это будет грех уже. Тогда это будет грех. Или, например, ты по ошибке выпил вино, или водку, или пиво там, да, ну, по цвету похоже на что-то было, там, например, да, на лимонад, там, на тархун, еще что-то. Ты по ошибке взял, на столе стоял и выпил. Потом по вкусу почувствовал, что это не то, успел, проглотил, может быть, выплюнул. Греха за это не будет, если это по ошибке, если это не специально. Здесь уже никакого возмещения, ничего не надо. То же самое, когда ты, например, харам пищу, например, употребил. Аллах Тааля прощает такие вещи. Но если есть, например, в твоем деле ты ущерб какой-то нанес, например, случайно поцарапал чью-то машину, ты же не специально, это ошибка была, но ты должен возместить это. Это ты должен возместить. Ты не можешь сказать просто, ой, извините, и все, да? Один парень там, я стоял на дороге, парень мимо на велосипеде проходил, и упал с велосипедом на мою машину. Естественно, поцарапал машину. Он говорит, извините, и прошел. Ну, я на тебя зла не держу. Обиды нет. Но надо возместить. Правильно? Ну, я уж не стал требовать с мальчика, да? Хотя вот велосипед надо было забрать, конечно. Это потом умные мысли приходят. Ну, да. Но, тем не менее, то есть вот греха не будет, но возместить надо. Или, например, бывает так. Человек забыл или не знал, что жена для него до сих пор жена. Ну, например, он думал, что он ее развел когда-то, но он на самом деле не разводил. И теперь он говорит, да, что он говорит, что он ее разводит. На самом деле он это не имел в виду. Он по ошибке просто сказал, а на самом деле не хотел развести. Все равно разведена будет. Вот здесь действует, то есть уже последствия есть. Да, греха ему не будет, но последствия этого есть. Поэтому, если вы по забывчивости, в шутку или по ошибке своей жене сказали там про развод, она разводится. Например, вы хотите ее обозвать ложкой. Да? Ложку татары говорят калак, например, да? И вы сказали развод, да? Это слово сказали. Вы сказали, например, талак вместо калак. Все, она разводится. Хотя вы хотели сказать ложка. Но слово вылетело, все. Понимаете? Это очень опасное слово, поэтому вообще из лексикона это надо исключить. Даже в шутку, даже по ошибке, когда вы говорите, это все уже действует здесь, в этом случае. Ну, греха, конечно, нет, но последствия есть, последствия есть.
Также, дорогие друзья, бывают такие моменты, когда тебя заставляют что-то делать. Сейчас последняя тема. Например, человека заставили кого-то убить. Будет ему за это грех? Здесь есть разногласия. Первое. Человек не должен кого-то убивать под страхом смерти. Он не должен предпочитать жизнь другого человека жизни своей. То есть, как ему могут сказать, мы тебя убьем или ты его убей? Он должен сказать, хорошо, меня убивайте. То есть, по шариату ты не имеешь права лишить кого-то жизни, предпочитая жизнь свою. Поэтому грех в этом случае будет. Если человека заставляют подписать какой-то договор или развести жену, например, председателю колхоза понравилась твоя жена, он тебя зовет к себе и говорит, слушай, я тебе приказываю, разведи свою жену. Или я тебя отправляю в ссылку. 37-й год. Очень часто были случаи, когда чья-то жена нравилась, просто написали донос на него, его в ссылку, а жену себе. Были такие случаи. Что в этом случае делается? По шафийскому масхабу, если человека принудили к какому-то договору, разводу, то он недействителен. По ханафитскому действителен. Вот есть такой момент. Если же человек все-таки убил под чьим-то заставлением кого-то, кого нужно наказать? Шафииты говорят, обоих надо наказать. Оба должны быть наказаны, и заказчик, и киллер. Ханафиты говорят только заказчик. В этом случае, кого заставляли, он выступал в роли оружия. То есть у него не было возможности. Видите, в чем-то ханафитский масхаб полегче, в чем-то шафиитский полегче, да? Есть разногласия вот по этому поводу. Поэтому, дорогие друзья, шариат нужно изучать вот в этом плане. Потому что у нас есть определенные дела, определенные решения, выбор какой-то, да? Иногда мы можем что-то сделать, например, а потом за это получить наказание или последствия пожинать этих дел. Поэтому я вам рассказал вкратце определенные вещи, чтобы возбудить у вас интерес. Не думайте, что шариат это просто уразу держал, не держал, садака дал, не дал там и так далее. А вот целый комплекс мер определенных, да, целый там кодекс законов и так далее. И в большинстве своем на самом деле они более легкие, на самом деле более облегченные, чем многие современные законы, написанные людьми. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء